біздің келесі спикерінің уақыты кіре. Ландыш ханым, Латфуллина, Мәскеуде татар тілі үшін жауаплы кіші директорға бола. Шынки Ландыш ханым, ол Мәскеу дәулет педагогия университетінде оқытай. Әдәби институтта олар татар тілінен рус тіліне, рус тілінен татар тіліне тәржімешілер әзірлейлер. Шул уақытта ол югары иктисад мәктәбендә дә проектлар алып бара. Татар теле дәреслекләре авторы һәм гомумән укыту әсбаплары буенча эксперт Ландыш ханым, сез нә сезгә бирәгез? Хәерле көннәр, дуслар, татар активистлары, шундый татар телебезгә вайымсыз булмаган яшьләр, хәерле көн барыгызга да. Мин Ландыш Латфуллина, менә Римма әйтеп киткәнчә, мин бүгенге көндә дә Мәскәү педагогика дәүләт университетының тел белеме кафедрасының доценты. Бу чарада катнашу, әлбәттә, минем өчен бик әһәмиятле. Кайсы җирләрдә татар теле өйрәнелә, нинди дәреслекләр чыга. Әлбәттә, менә шулай без очрашып, аралашып, уртаклашып эшләсәк, әлбәттә, бик яхшы булыр иде. Мин бу чараның иң олы спикеры булып исәпләнәм инде. Әйе, яшьләр белән эшләү хәзер бик кызыклы, бик миңа Рашат Якуповның да, Алия Минхаҗеваның да чыгышлары искиткеч ошады. Сезгә шулай татар теленә вайымсыз булмаганыгыз өчен, әлбәттә, башка катнашучыларны да минем тыңлыйсым килә. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә бүгенге көндә татар теле Мәскәүдә ни дәрәҗәдә өйрәтелә? Мин әлбәттә үзем эшләгән урыннарда урыннар хакында сөйләп китерем кыскача гына. Минем докладым фәнни түгел, шуңа күрә ул шундый бер хәбәрдар буларак кына яңгырап китер дип уйлыйм. Безнең менә тарихка әйләнеп кайтсак, татар теле Мәскәү педагогика дәүләт университетында бик югары дәрәҗәдә бер ара 2001-2010 соңгы чыгарылыш безнең 2015 елда булды. Андый вакыт булды бездә. Һәм без рус теле һәм әдәбияты өстәмә белгечлек буларак татар теле һәм әдәбияты дигән белгечләр 100-дән артык рус теле һәм татар теле әдәбияты укытучылары әзерләп чыгардык. Ни өчен ул хәзер андый төркем эшләми? Теләүчеләр әзәйде. Ул бит инде безнең университет Мәскәүдә генә түгел, гомумән Россия күләмендә татар теле бүлекләренә кергә теләүче абитуриентлар саны бик нык әзәйде һәм сәгатьләр кыскартылу әлбәттә. Шунлыктан менә 2010 елдан Мәскәү педагогика дәүләт университетында бу төркем эшләми. Ләкин безгә шундый мөмкинчелек бирделәр һәм безнең һәм без Мәскәү педагогика дәүләт университетында ике магистратура эшләдек. Ул берсе аның тюркская филология, Төрки филологиясы магистратурасын без әзерләп чыгардык. Мин аның җитәкчесе булдым. Һәм тюркская филология и культура дигән без магистратура юнәлешендә эшләп белгечлекләр әзерләп чыгардык. Икенче ләкин Мәскәү шуны эстеп әйтәсем килә. Татар телен өйрәнүчеләр Мәскәүдә күп дияргә дә була. Шуның өчен, моның өчен менә Рашат Якупов та әйтеп киткәнчә, безнең дәреслекләребез кызык булырга тиеш. Шулай бит кызык сындыра белү чараларын эшләү әле безнең менә укытучылар арасында да ул зур, шундый югары дәрәҗәдә түгел. Әлбәттә дәрес үткәрү өчен бер генә дәрес үткәрү дә ул күп һәм күп әзерлек сырый. Кызыклы итеп дәресне үткәрү өчен әлбәттә ул күп әзерлек сырый.
Икенче һәм Мәскәү педагогик дәүләт университетында руслар арасында да без шундый төркемнәр оештырып, рус телен һәм татар телен менә чагыштырып, да контрастивная такая грамматика, сопоставительная грамматика дип шундый төркемнәр алып барабыз, ул проблемная группалар дип атала безнең. Һәм әлбәттә менә ике телне чагыштырып, фәнни дәрәҗәдә ике телне чагыштырып өйрәнергә теләүчеләр ұйыштырсаң, бар, тілеушілер бар. Екінші, біздің татар тілін үйрену нұқтасы Мәскеуде ол литературный институт имени Максима Горького. Мен аларының есімдерін татар, рус тілінде әйтәмінде. Хәм кафедра художественного перевода Римма да әйтіп өтті. Әлбәттә, бүгінгі күнде татар тілінен рус тіліне тәржімешілер, біздің шындай классик әдебиятыбызны тәржімә ету, ол бик мүхим сұрау бүгінгі күнде. Ол бик керекле іш. Хәм безнең бу төркемнәр зур булмаса да, бүгенге безнең икенче менә бу икенче төркем җыйдык. Анда студентлар күп булмаса да, бу ел безнең менә Аллага шөкер дип әйтәм, бу безнең тел белүче студентларыбыз килде Татарстаннан, телне яхшы белүче студентлар килде. Һәм алар әлбәттә рус телендә начар белмиләр, аларның рус телләре дә бик яхшы. Без аларга зур өмет белән карыйбыз. Шундый күренекле тәрҗемәчеләр татар теленнән рус теленә шундый күренекле тәрҗемәчеләр булып чыгар дип уйлыйбыз. Һәм тагын бер татар телен, ул татарская текстология дип атала инде, ул магистерская программа Высшая школа экономики, да, мусульманские миры в России, история и культура дигән шундый юнәлеш. Без мин анда татарская текстология алып барам, әлбәттә без текстларны, анда этимологияга, текстларда инде лексикага, шулай грамматикага да, фонетикага да игътибар итеп, без менә суфизм темасына кагылышлы терминнарны, образларны менә соңгы вакытта шундый текстлар табып, безнең суфичылыкны, татар төрки әсәрләренә игътибар итеп, суфизмнарны, шундый терминнарны өйрәнеп үттек. Анда татарская текстология дип атала ул проект. Кыскача итеп әйткәндә, татар телен әлбәттә Мәскәүдә дә ул шундый баскычлап өйрәнелергә тиеш бит инде. Ул балалар бакчасыннан шундый күпершек мәктәпкә, мәктәптән югары уку йортларына күчергә тиеш. Югары уку йортларында телебезне өйрәнү бик әһәмиятле. Менә андый фикер, без үзебезнең телебездә гаиләдә сөйләшергә тиешбез, гаиләдә сөйләшү ул җитә дигән фикерләр дә элек яңгырады, шулай бит. Менә бу сәгатьләре, татар теле сәгатьләрен кыскарткан вакытта. Ләкин бу һич шиксез дөрес түгел, татар теле ул балалар бакчасында да, мәктәптә дә, һәм югары уку йортларында да фәнни дәрәҗәдә дә өйрәнелергә тиеш. Мин үземнең кыскача гына шунда әйтеп китәм, тәҗрибәдән чыгып инде. Үземнең татар теле дәреслегендә эшләп чыгардым. Ул хәзер икенче тапкыр басылып чыкты. Ул башлангыч курс, ул Питерда Каро издательство Корода чыкты. Һәм аңа инде эстемә буларак русско-татарский разговорник. Монда кыскача гына иң әһәмиятле грамматикага кагылышлы, иң әһәмиятле кагыйдәләр эшләнелсә, аларны ныгыту өчен кыскача күнегүләр бирелсә, биредә инде русско-татарский разговорник формасында шундый сүзлекчәдә чыгардым, әйе, шундый сүзлекчәдә чыкты. Сез аны сайттан карый аласыз, теләгегез булганда. Минем шуның белән тәмам, сорауларыгызга җавап бирә алам, әлбәттә, сорауларыгыз булса, бирегез. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Ландыш апа, бик зур рәхмәт. Рәхәтләнеп тыңладым, бераз каушадыгыз әлбәттә. Мин ашык әйтәм. Чөнки сез безне көтеп алынган идегез, фикер идегез. Менә сез
әйтегіз не деп, балалар бақшаларда мектепте Алпанада Хабибуллина Шакированы шығыс жасарға, әмі ол риза болды, әмі сонан шақсы себептер арқасында келе алмады. Әлбәтті бұл Мәскәу картинасы толырақ болар еді Роза апада келсе. Әлбәтті, әлбәтті. Алсу Усманова, бек зор рахмат сізге деп жаза. Хан Фархаттан тәқдим. Татар тілінің жерлі халықара бизнес һәм фәни тикшеруләрде қолдану темасы қызық болар еді. Ақша ұшлау үшін пайдалы яғы, яки жәмғәт кереклеріне қызмет етуші практик коммуникатив құрал боларақ деп. Фархат, бүгін біз сенің сұрауыңа бұл тәқдиме үлесше болса да жауап берешекпіз, чөнки бүгін татарша нәрсе хезмәт эзләү татар белгечләре өчен заказлар таба торган платформаның оештыручысы Айнур Нашырышы көтелә. Бәлки аңа ниндидер кызыксындырган сорауларыңны бирә алырсың. Һәм әлбәттә бу бик яхшы тәкъдим, киләчәктә дә шулай дәвам итәрбез. Ландыш ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Тыңлаучылар, сұрауларыңызны хаманда яза аласыз чатқа. Әгер біз аңа бүгін жауап алмасақ та, ол чат барыбір менде қалашақ, біздің папкада қалашақ. Біз аларына барыбір шығартырға тырышырбыз.